Иванович, а как так получилось? Зачем вы деньги-то взяли? Может, у вас тяжелая жизненная ситуация? Или это провокация? Өфө қалаһы Совет районының кулга алынган прокуроры 2 айга хак астына алуу менен риза түгел. Ул югары мәхкәмәгә мөрәҗәгать иткән һәм Киров районы мәхкәмәһе карарын гамәлдән чыгаруды, ягъни йортта хак астында калуды сораган. Бүген республиканың югары мәхкәмәһе ошо мәсьәлә буенча ултырыш үткәрде һәм элекке прокурорның үтенечен кире какты. Прокурор үзенең эш бүлмәһендә 5 миллион сумлык ришвәт алганда кулга алынгайны. Уның йортында тентеу вакытында 180 миллион сумдан ашу кулакса табылган. Мөлкәте генә якынса 700 миллион сумга баһалана. Өфө, Мәскәү, Сочи калаларында берничә фатир һәм торлак йортта прокурордыкы булуы асыкланган. Прокурорның дольщиктар өлешенә төшүе лә ихтимал. Был мәгълүматкә әлегә тәфтиш комитетында аңлатма бирүдән баш тарталар. Рамил Гарифуллинды кулга алу операцияһын Федераль именлек хезмәтенең Башкортостандагы идаралыгы республика прокуратура хезмәткәрләре менән берлектә үткәргәйне. Прокурорның 15 елга тиклем иркеннән мәхрүм ителүе ихтимал. Быга тиклем ришвәт өчен Учалы районара прокуроры ла кулга алынгайны.